Амансыз эфирда Татарстаннан күншығыш хабарлары студияда Резида Шамсулина. Бүгінгі программада Әлмәттә күпқатлы йортның подвалындағы яшірену урынын су басқан, халық негіз жимірелер деп қорқа. Мошенниклар йоқламый, бүгілмәлі машина алырға ойлый, ләкин машинасыз да, оқшасыз да қола. Зәйдә масштаблы санитар-экологик 2 айлық уза, тәртип урнаштыруда коммуналь хезмәтләр генә түгел, зәйлеләр дә катнаша. Әлмәтле бір ғасырлық юбилейін билгеләп үтте. Анна Демьянова Яңа Михайловка авылында туған. Аларның гаиләсендә 13 кеше, 10 бала, әти-әниләре һәм әниләренең ятим сеңлесе була. Одна осталась, самый старший остался, сейчас самый младший. Хәзер иң өлкәне һәм иң кечесе калдык. Кечесе 40-нчы елгы, ул Казакстанда, менә аның белән шалтыратыштык. Хәзер шалтыратырга уңайлы кешене күреп була. Бөек Ватан сугышы вакытында хатын-кыз колхозда эшли. 1955 елда алар ире белән Казанга күченеп, заводка эшкә урнашалар. Аннары гаилә юллама белән Петрозаводскига китә. Анна Васильевна 6 бала тәрбияләп үстергән, 5 ул һәм 1 кыз. Ул аңа бүген хуҗалыкта ярдәм итә. Гаилә Нефтьбаш каласына 1980 елда кайта. Анна Васильевнаны 100 яшьлек юбилее белән ул сакта эшләгән оешма җитәкчелеге котлады. Тыл хезмәтчәнен туган көне белән котларга район башлыгы Тимур Нугуманов та килде. Әлмәттә Мин-тылсымчы бәйгесенә йомгак ясалды. Анда үзенчәлекле балалар катнашты. Күркә һәм коры чәчәкләрдән композиция, картоннан эшләнмәләр һәм буяулар белән язылган яки шигелгән картиналар. Әлеге кул эшләрен балалар һәм яшь-үсмерләр тәкъдим итте. Быел конкурсны 15-нче тапкыр үткәрделәр. Имаевлар гаиләсе улы Роман һәм әнисе Наталья Мин-тылсымчы бәйгесенең даими катнашучылары. Конкурс аларга көндәлек мәшәкатьләрдән онытылып торырга ярдәм итә. Эшләнмәләр ярышы аларның тормышында мөһим урын алып тора. Чөнки кул белән эшләү балалар терапиясының бер өлеше. Для рук у них моторика развивается, мышление развивается. Бу моторика фикерләү өчен яхшы, балаларның үзләрен күрсәтү мөмкинлеге бар. Бирдә без шундый ук балалар һәм ата-аналар белән очрашабыз. Роман Имаевка 13 яшь, малай берничә тапкыр конкурсның призеры булды. Ул 2нче һәм 3нче урыннар яулый. Егет сүзләренчә, аның көндәшләре лаеклы, һәм ул беренче урынны ала алмаса, нык борчылмаячагы турында әйтте. Второе, крепкого и успеха и всем победы. Бәйгегә социаль яклау идарәсендә нәтиҗә ясадылар. Монда ук катнашучыларның эшләре күргәзмәсе оештырылды. Быел декоратив гамәли иҗат сөючеләрне 15-нче тапкыр җыйдылар. Мин-тылсымчы конкурсына барлыгы 70 эш тәкъдим ителде һәм бер генә авторда бүләксез калмады. Шарлар, тәмтумнар һәм дипломнарны мультфильм геройлары тапшырды. Роман Имаев кабат призерлар рәтенә эләкте, ул 3нче урынны алды. Әлмәттә күпкатлы йортның подвалындагы яшеренү урынын су баскан. Сүз Совет урамындагы йортларның берсе турында. Монда яшәүчеләр сүзләренчә, барысы да 4 ай элек башланган, торбага башлый. Күпмедер вакыттан соң подвал бассейнга әверелә. Шуннан бирле җирле халык идарәче компанияга зарланган җаваплы хезмәтләр проблеманы хәл итәргә вәгъдә иткән. Әмма бу озакка сузылган. Әлмәтлеләр йортның нигезе җимерелер дип курка башлаган. Нам приходится каждый день куда-то стучать, куда-то кричать, чтобы нас услышали и вот это вот сделали. Җәй башыннан Совет урамындагы 153-нче йортта яшәүчеләр проблеманы хәл итүләрен сорыйлар. Аларның күп катлы йортларының подвалы су белән тулган. Даими агып торган турба аркасында су тизгә кадәр күтәрелгән. Идарәче компанияга күп санлы шикаятьләргә һәм шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгатьләргә карамастан проблема озак вакыт хәл ителмәде. Нәфисә Әлбухаметова сүзләренчә, башта идарәче компания халыкка янәсе водоканалның җаваплы булуын хәбәр иткән. Водоканал исә коммуникацияларны ремонтлау белән идарәче компания шөгыльләнергә тиеш дип җавап кайтарган. Мәсьәләне хәл итү озакка сузыла. Халык йортның нигезе җимерелер дип курка башлый. Бу бердән-бер проблема түгел. Подвал гадәттән тыш хәлләр очрагына яшеренү статусына ия. Әмма биредә яшәүчеләрнең бинага керү мөмкинлеге юк. Ул даими рәвештә ябык ди халык. Как это может быть укрытием, если там вода? Бу әле яшеренү урыны булып санала. Ничек инде бу яшеренү урыны булырга мөмкин? Анда бит су. Һәм без анда ничек эләгә алабыз? Ул гел ябык, ачкычлар безгә бирмиләр.
Сюжет үстендә эшләгәндә безгә хезмәтләргә мәсьәләне хәл итәргә куштылар дип хәбәр иттеләр. Җомга көнне бинада хезмәт күрсәтүче оешма вәкилләре эшләгән булган. Алар тамамлаганнан соң водоканал предприятиесе белән эшләр планлаштырылган. Халык сүзләренчә, узак вакыт эчендә кичә беренче тапкыр агып чыгу бетерелгән. Әлмәтле халыкара югары технологиялар чемпионатында җиңү яулады. Кванториум балалар технопаркы тәрбияләнүчесе Илья Аргадяев юниорлар арасында виртуаль дөньяларны эшләү компетенциясендә беренче урынны алды. IT осталыкта 137 финалист көрәште, барлыгы 12 компетенция бар иде. Ярышларга илнең 80 төбәгеннән һәм 20 илдән компьютер белгечләре җыелды. Узак еллар иңне иңгә куеп бергә яшәүче парлар район күрке. Зәй районының Югары Шипкә авылында да күп андый гаиләләр. Шуларның берсе 60 ел бергә гомер кичерүче Гөлсинә һәм Таиф Сахабетдиновлар. Ике балага гомер биреп, бүген онык-оныкчыклар кадерендә яшәүче пар белән безнең хәбәрчебез дә танышып кайтты. Бабай, бу безнең җыри башлаган вакытта фотография. Югары Шипкә авылында яшәүче Гөлсинә һәм Таиф Сахабетдиновлар матур хатирәләрне барлап, еш кына гаилә альбомын карарга ярата. Бергә гомер итүләренә июль аенда 60 ел тулды. Алар икесе дә шушы җирлектән бер чорда уйнап үскәннәр. Яшьләр гаилә коргач Хабаровск якларына күченеп китә. 40 ел торгач кайттык монда. Кайтып менә тагын 24 ел торабыз инде, бабай. Кая? Монда, тегеннән кайткач 24 ел монда торабыз. Ярты гомерем монда үтте, ярты гомерем монда үтте. Анда да бик рәхәт тордык. Хабаровск өлкәсендә икесе дә су асты көймәләрен яңарту заводында хезмәт куялар. Эш урыннарында намуслы хезмәтләре өчен исемнәре һәрвакыт мактау тактасында була. Бер ул һәм кызлары дөньяга килә. Бүгенге көндә 2 бала, 4 онук һәм 1 онукчык хәдер хөрмәтендә гомер кичерәләр. Бакчада мул итеп яшелчәсен, җиләк-җимешен үстерәләр, кош-кортлары үрчетәләр. Гөлсинә Паузе шигырь язуга оста, шигырьләрен туган авылы, хөрмәтле тормыш иптәшенә багышлый. Чишмә суы тәмле дип чишмәгә суга барам. 8 яшьлек куанышта, син бит минем алтын баганам. Бу гаиләдә тату, тигез, озын гомер итүнең үз сире дә бар. Сире нәрсәдә сабыр итүдә, самый главный. Сабырлыклар саф алтын дип язылды мәтмәлә шигыремдә. Менә шул, сабыр итү. Сабыр, сабыр. Кайчан промолчать надо, кайчан инде демалчать та. Мен әйтәм, бүтән эндәшмә, мин миңа дип кайчагында. Тагын эндәшәм 5 минутта үтми, ишен бер бетә китә. Берәң. Хәзер хөрмәт итәргә кирәк инде. Санап торырга, конечно. Ул вакытта тормыш бара. Без дә Сахабетдиновларга кызыл туйларына кадәр яшәргә насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Бөгелмәле машина алырга уйлый, ләкин машинасыз һәм акчасыз кала. Зыян күрүче интернетта Кытай автомобилен сату турында белдерү таба һәм сатучыга яза. Сатып алучы белән элемтәгә янәсе Кытайдан машиналар кайтаручы менеджер чыга. Кыргылдарлар автомобильнең бәясен 2 миллион 450 мең сум дип белдерә һәм ираттан бронь өчен алдан түләмне күчерергә сорый. Килешүне сатып алучыга мессенджер аша җибәргәннәр һәм ул җинаятьчегә 30 мең сум күчергән. Шуннан соң иратка автомобильнең бөтен бәясен һәм шулай ук таможня җыемын кертергә кирәк дип аңлаталар. Зыян күрүче түләүне тулы күләмдә күчерә, ләкин тиздән сатучының телефоны җавап бирми башлый. Ират мошенник корбаны булуын аңлый һәм полициягә гариза яза. Зәйдә масштаблы санитар-экологик 2 айлык уза. Октябрь ахырына кадәр шәһәр һәм район халкы, предприятие һәм оешма вәкилләре, шулай ук җирле хакимият хезмәткәрләре территорияларны җыештыру һәм төзекләндерү эшләрен алып барачак. Чисталык һәм тәртип урнаштыру, шәһәрне кышкы сезонга әзерләү, санитар-экологик 2 айлыкның максаты. Әлеге чара кысаларында урамнарны, ишек алларын, парк һәм скверларны җыелган чүп-чардан, яфраклардан һәм ботаклардан чистарту буенча масштаблы эш алып барыла. Тәртип урнаштыруда коммуналь хезмәтләр генә түгел, гади халык, шулай ук шәһәр предприятиеләре, оешмалары һәм учрежденияләре хезмәткәрләре дә катнаша. Бу күбрәк территорияларны җыештырырга һәм яшәү тирәлеген уңайлырак итәргә мөмкинлек бирә. Наталья Павлова шәһәр урамнарында тәртип урнаштырырга үзе генә чыкмаган, янәшәсендә ышанычлы ярдәмчесе, яраткан оныгы. Барысы да файдалы хезмәт белән шөгыльләнгәндә кечкенә Платон читтә калмый. Тырмасы аннан биегрәк булса да, хезмәтнең нәрсә икәнен ул балачактан ук белә.
Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.